Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Шолда балаларны вакцинациялауга әзерлек барам, прививка ничә яшьтән һәм нинди балаларга каралган. Бер көндә 3 мәйет Тукай районы Мәләкәс авылында каллы вакыйга була. Моның сәбәбе нидә? Шолда балаларны вакцинациялауга әзерлек барам. Шәһәрдә Спутник М вакцинасын көткән арада шәһәрдәшләребез социаль шелтәрләрдә, мәктәпләрдә ата-аналардан COVID-19дан прививка ясатуга гаризалар сорый башлаулары турында мәгълүмат белән уртаклашты. Шуларны вакцинация ирекле дип тынычландырдылар. 12 яшьтән алып 17 яшькә кадәр балаларга ата-аналар ризалыгы белән һәм педиатр карап чыкканнан соң гына прививка ясаячаклар. Спутник М вакцинасы өлкәннәрнеке кебек үк 2 компонентлы дип аңлаттылар сәламәтлек саклау идарәсендә. Только на фоне полного здоровья будет проводиться вакцинация против новой коронавирусной инфекции. Противопоказаниями являются это острые, то есть временные противопоказания, это ОРЗ, острые вирусные инфекции, либо обострение хронических заболеваний. Через 2-4 недели после выздоровления к вакцинации можно таких детей уже допускать. Аллергия реакциясы барлыкка килү мөмкинлеге булган балаларга килгәндә исә аларны җентекләп тикшерәчәкләр дип билгеләп үтте Айгөл Бөрханова. Шул ук вакытта өлкәннәрне вакцинацияләүдә дәвам итә. Хәзерге вакытта COVID-19дан прививканың беренче компоненты 268 меңгә якын кешегә ясалган, 18 меңе ревакцинация узган. Теманы дәвам итеп, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 297 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә 11 кеше чирне читтә йоктырып кайткан. Калганнары башка авырлар белән аралашу нәтиҗәсендә эләктергән. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 46 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 24 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 45522 очрагы билгеле. Аларның 38302-се терелгән, 55-е узган тәүлектә. Ашыгыш ярдәм машинасын үткәрүдән баш тарткан Чаллыда яңа Низак ГЭС бистәсендәге бер ишек алдыннан ашыгыш ярдәм машинасы сәгатькә якын кузгалып китә алмаган. Ашыгыш ярдәм машинасында авыру бала булган. Машинага комачаулаган автомобиль хуҗасы үз транспортын күчереп куюдан баш тарткан. Хәл 3/3 йорты ишек алдында була. Тулырак хәбәрчебез материалында. Вот хозяин не хочет пропускать скорую помощь, в которой находится наш ребенок. 3/3 йортында яшәүче Рәзимә Кузнецова әлеге хәлнең шаһиты була. Аның сүзләренчә, ашыгыш ярдәм йөртүчесе һәм автомобиль хуҗасы арасында гауга подъездда башлана. Медиклар һәм авыру баланың әтисе ишек алдына куелган машина хуҗасының автомобилен күчереп куюын сорыйлар, ә ул тимер атын күчерүдән баш тарта. Я вовсю смотрела, тут машину гудели, скорая помощь, они дрались тут вовсю. В этом водитель, что ли, или он? Даже, говорит, куртку порвали у водителя. И этот кровь, и медсестры тут кричали, там ребенок был. Они говорили уже, там, говорит, ребенок больной. Целый час они стояли тут. Медиклар 6 яшьлек баланы хастаханәгә илтергә тели. Әни кеше сүзләренчә, ашыгыч ярдәм бригадасы малайны алып машинаны әйләнеп узарга, арткы ягы белән дә чыгарга тели, ләкин булмый. Тагын бер махсус машина чакыртырга туры килә. Поднялись к ним и попросили переставить, на что они агрессивно начали на нас кидаться. Муж хотел его вытащить, жена накинулась, расцарапала шею, губы в кровь. Әлеге хәл белән тикшерү комитеты да кызыксынды, әлеге вакытта тикшерү башланды. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан проводится процессуальная проверка. Выясняются все обстоятельства произошедшего. По результатам проверки будет принято процессуальное решение. Әлеге хәл буенча аппарат киңәшмәсендә шәһәр мэры да үз фикерен белдерде. Каким нужно быть вообще? С каким мышлением, с каким мировоззрением? Поэтому таких, наверное, кто считает, что его любимое авто может сутками стоять на дорогах, дублеров немало, давайте так решительно в этом действуйте. Наил Мәгъдиев мондый хәлләргә юл куймаска кирәклеген билгеләп үтте. Автомобиль хуҗалары белән ЮХИДИ һәм эвакуатор хезмәткәрләрен җәлеп итеп эшләргә чакырды. Лилия Гатина, Арина Аразова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Тукай районында рәхимсез үтерү узган якшәмбедә Мәләкәс авылында канлы вакыйга була. Якынча мәгълүматлар буенча 25 яшьлек ир үзенең хатынын һәм аның сеңлесен үтерә. Тикшерүчеләр фаразы буенча соңыннан ул авыл мылтыгыннан атылып үзен үзе үтерә. Ирнең гәүдәсе Алабуга районында табыла. Он убил ее, а в итоге хоронит двоих. Почему? Бүген зыйратта 2 яңа кабер барлыкка килде. Алар 21 яшьлек Алсу Сабашникова һәм 25 яшьлек Тимур Прохоров каберләре. Әле берничә көн элек кенә алар рәсми рәвештә ир белән хатын булган. Что хочу сказать про Алсу? Хочу сказать только с положительной стороны. Отзывчивая, обаятельная. Авылдашлары бу хәлгә ышана алмый. Алар сүзләренчә Алсу һәм Тимур бер-берсен бик яраткан. 3 көн элек булган кебек бүген аларның өе кунаклар белән тула. Туганнары һәм дуслары җыелган. Җыелу сәбәбе генә шатлыклы түгел. Яшь парларның гәүдәләре кайтарылды. У нее эта проблема была с почкой. Вот, заменили она уже в Казани и в Москве пролежала. Все деревни там это помогали, все это поддерживали. Потом замена почки была, потом уже вышла замуж. Вот, жили хорошо, дружно, по любви. Спокойный парень. Алсу, она тоже хорошая. Сами в шоке. Такая вот любовная семья. Это что случилось? Вообще ужас. Якынча мәгълүматларга килгәндә бу хәлдән соң шикләнүче чоллыга китә. Анда 47 яшьлек массажист хатынны кыйный һәм көчли. Шуннан соң гына Алабуга районына бара. В дальнейшем на стоянке в Елабужском районе в автомобиле обнаружено тело 25-летнего супруга одной из потерпевших, который, предположительно расправившись с женщинами, свел счеты с жизнью. По предварительным данным, подозреваемый на почве личных неприязненных отношений расправился с родственницами, а затем, взяв с собой 2 охотничьих ружья отца, уехал в Елабужский район, где свел счеты с жизнью. 2 һәм аннан күбрәк кешене үтерү очрагы буенча җинаять эше кузгатылган. Фаҗиганың 2нче корбаны Алсуның сеңлесе 18 яшьлек Сабрина Сабашникова сишәмбе туган ягы Ижевскида җирләнәчәк. Лилия Гатина, Илмира Гайнуддинова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 780935. Сдаются в аренду торговые площади в торговом центре «Муравейник», 2-й этаж. Телефон 8 960 080 15 31. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.